Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда җылы теләкләрдән, музыкаль күчтәнәчләрдән торган чын күңелдән котлаулар программасы. Иң беренче экраннар янына якынрак Мөзәйянә Фаиз кызы Султанованы чакырабыз. Өйнең яме ана белән диләр халыкта. Әни булганда күңел тыныч, тормыш ямле. Яшәүбез мәгънәсен бер иткән, тормыш диңгезендә югалып калмыйча, үз юлыбызны тормышта табырга булышкан. Киңәше белән дөрес юнәлеш биргән, безне ничек бар, шулай кабул итүче, аңлаучы, кадерле әниебез, сөекле картыебыз, нәнәебез, Мөзәйянә Фаиз кызы Султанованың бүген матур гомер бәйрәме, 65 яшьлек юбилее. Бердән-беребез, йөрәк түребездә йөрткән иң саф, изге теләкләребезне бүген тик сиңа юллыйбыз. Синең мактап бетерә алмаслык, сокланып туймаслык сыйфатларың күп. Әмма без сиңа иң элек ныклы корыштай сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, дөньяның барлык рәхәтлекләрен татып, туган һәр якты көнгә шатланып, бергә-бергә озын-узак имин яшәргәсең. Безнең кадерлебез, күз нурыбыз, ямлы табигатьле Кадер авылында күпләргә үрнәк буларлык сыклангыч гомер кичерә. Тормыш юлы тынгысыз хезмәттә үтте кадерлебезнең. Кайда гына эшләсә дә, эшен җиренә җиткереп, намус белән башкарды. Бар җирдә аны яраттылар, үз иттеләр. Эшләгән коллективларында абруй казанды ул. Сөекле әниебез, син әтиебез белән бергә безгә, ике сабыйгызга гомер бирдегез. Икебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап үстердегез, кеше иттегез, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Ләкин тормыш әниебезгә зур сынауларда куйды. 40 елга якын гомер кичергән парын әтиебезне 2013 елда безнең арадан мәңгелеккә алып китте. Бик авыр чакларында да син, әниебез, баш имәдең, сынмадың, сыгылмадың, түземле булдың. Безнең балаларың, оныкларың хакына үзеңдә яшәргә көч таптың. Әтиебез турында уйламаган көнебез, төнебез юк. Без аны бик нык сагынабыз, юксынабыз, авыр туфраклары җиңел, урыннары оҗмакта булсын, кадерле безнең. Әниебез елларны елга, дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Безне дә үзе кебек уңган, эш сөйчән, итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә дә ул безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын сүндерми саклаучы, иң изге, иң кадерле кешебез. Хәер фатихасыннан аермый, бүгенге көндә дә безне уйлап яши әниебез. Безнең әниебез ут кебек кеше, бер басасы урынга 10 басар. Шул кадерле уңган, булган, тырыш, чырыш кеше ул. Кулыннан бар эш килә аның. Без әниебезгә һәр чак сокланып, аннан үрнәк алырга тырышып, горурланып яшибез. Кадерлебез, бердән-беребез. Бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Аллаһның мең рәхмәтләре яусын сиңа. Тәмле ашларың өчен, назлы сүзләрең өчен, безгә зур терәк булганың өчен. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа, оныкларыңа яшәеш чыганага булып торуыңны телибез. Алдагы елларың тынычлыкта һәм муллыкта узсын. Без сине изелеп яратабыз һәм бик нык хөрмәт итәбез. Син гомереңне безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, әниебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Үстердең син безне, кеше иттең. Олы рәхмәт барысы өчен дә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Ходай кушсын бергә яшәргә. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе, дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сиңа әйтәсе.
Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Иң изге теләкләр белән сине эзелеп яратучы балаларың Зәлифә Рифагат, Венер Гүзәл, оныкларың Гөлчәчәк, Рәмиз, Юлия Самира. Хөрмәтле юбилярыбыз Мөзәйянә Фаиз кызы, 65 яшьлек якты юбилейгыз мүбәрәк булсын. Балаларыгызның кадер-хөрмәтенә төренеп, аларның назлы карашын тоеп, рәхмәтләрен ишетеп кенә озын-озак гомер яшәргә язсын. Җыр бүләгебез сезнең өчен яңгырый.